Алдағы видеозмабыз республикабызның Тәтеш районында кызлар арасында ирекле көрәш бойынша өлкән тренер булып эшләүче Сәгыйд Ибрахимов турында. Бу көннәрдә ул Мәскәү Кремлендә Россия президенты Владимир Путинның мактау грамотасы белән бүләкләнде. Остаз югары бүләккә нинди уңышлары өчен лаек булды. Бу турыда алдагы язмада. Сәгыйд Ибрахимов бор гомерен спортны үстерүгә башлаган. Ул спортчы гына түгел, үз эшенә нык бирелгән, балаларны да спортка гашык иттергән остаз. Мәскәүдән кайткач ук Сәгыйд Ибрахимов тизрәк шәкертләре янына ашыкты. Спорт дисциплинадан башлана ди. Ул мине ирекле көрәшнең төп күнегүләре белән якынрак таныштырды. Көндәшемнең һәрбер адымын алдан ук белеп торырга өйрәтте. Сәгыйд Ибрахимов яшүсмер чагыннан ук ирекле көрәш белән шөгыльләнә башлый һәм киләчәген әлеге спорт төре белән бәйли. Бүгенге көндә Сәгыйд Ибрахимовның укучылары Европа һәм бөтен дөнья күләмендәге призерлар һәм җиңүчеләр. Артем Кузин белән Андрей Соколовский Россия герое исеменә лаек булдылар. Андрей Соколовский махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Соңгы тапкыр ирекле көрәш ярышлары Андрей истәлегенә оештырылган иде. Он учил его, как жить и как правильно принимать решения. Улымны тормышка яшәргә өйрәтте. Бик зур рәхмәт аңа. Ул чын тренер. Моңарчы әлеге бинада тулайтырак булган. Сәгыйд Ибрахимов биредә гаиләсе белән яшәгән. Хәзер әлеге музейда тренерның барлык ирешкән уңышлары, казанышлары диварларда урын алган. Я сам тоже требовательный тренер, без этого никак нельзя. Мин бик таләпчән тренер. Спорт гомумән дисциплинаны таләп итә. Минем укучыларым да бар нәрсәгә дә зур җаваплылык белән карый. Бүгенге көндә бик күп талантлы балалар бар. Алар белән бары тик шөгыльләнергә кирәк. Сәгыйд Ибрахимовның чираттагы зур казанышы дәүләт җитәкчесе тарафыннан тапшырылган мактау грамотасы. Динә Нәҗметдинова, Инна Данилова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.